Бүккөн пішіребіз енді, батурушкалар пішіребіз. Крашын Сәрдәс ауылында бәйремге әзірлік дәмтім пішіруден башлана. Суған қабығы түнәтіп йымырқа бойылар. Йымырқа оларда дүния яңара деген аңлата. Қызыл төсі шатлық китірә. Йымырқаларны тәлинкә тутырып істәлгә қуялар. Бұлай еткенде йортқа муллык килә деген ышану бар. Бу көнне балалар иртәдән һәр кешегә кереп йымырка җыеп йөри. Христос тіріліп тұрған, Христос тіріліп тұрған, Христос тіріліп тұрған. Чынлап тіріліп тұрған, чынлап тіріліп тұрған, чынлап тіріліп тұрған. Әйдә улым, мендәргә отырыға. Тауықлар бір жерге салсынlar көкейіне, бір ояғы. Шулай деп енді аннан соң көкейде көп салсынlar деп, міне шуларны әйтіп отыртабыз бірінші балаға енді. Пасха Христосның яңадан тірілуі оңайыннан христианнарның иң зор бәйрәме, ягъни үлемнән тормышка һәм җирдән һавага күчкән көн. Керәшеннәрдә ул олы көн дип атала. Һәм шушы вакыттан алар өчен чын яз башлана. Бу көнне чиркәүдә гыйбадәт кылалар, ягъни киләүгә баралар һәм кунакка йөрешәләр. Безнең гаилә өчен иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Без ел сайын дип әйтим инде менә гаилә белән менә без инде чиркәүгә дип әйтик инде башта булабыз без төнге көләүдә. Олы көннең төп ризыгы кулич, аны һәр хуҗабикә әзерләргә тиеш. Ольга Семенова әнисеннән өйрәнгән. Шулай буыннан буынга күчерәләр. Хәзер мин беренче баш куям дип әйтим инде бездә шулай дип атала. Русча әйтсәк апары була инде бу. Чүпрәнигенә салам хәзергә. Салам сөт. Шикәр кумы салам әзрәк. И un салам. Яхшылап утыйм. Бу безнең күтәрелеп менәргә тиеш бераз. 5 йомырканы сарысыннан агын айырып төрле савытларда күпертәләр. Камыр кабаргач агында сарысында айрым-айрым салалар. 250 грамм ак май, 1 чәй кашыгы тоз, 200 грамм шикәр кымы һәм йөзем кушалар. Табага салып мичкә тыкканчы тагын бер кабартып алу зарур. Өстенә баллы күбек әзерләү өчен йомырканың агын айырып, аңа лимон кислотасы һәм шикәр кымы салып күпертәсе. Кулич пешкәч өстенә сылап төрле бизәкләр сибәргә мөмкин. Христос тіріліп тұрсын деген сөз 40 күнге хаты бара, 40 күн бойына біз аны бәйлем етеміз. 40 күнге хаты бара, ол енді міне ауыз ашқаннан соң енді ешлер қызларынан танышу чұры деп аталайынды ол. Ол міне Петрауға хаты, Уразаға хаты бара, Петрауға хаты бара енді. Петрауға да туйлар есі баш ер бітінде міне шул күнге хаты жігіттер танышырға тиіш болар, үйленішірге тиіш болар. Крәшін жылалары жоққа шықмай. Балаларыбызға үйретеміз, балаларыбыз біле, балаларыбызның балалар өз балаларына үйретелер. Крәші халқының тағын бір милли ризығы ол қалын тәбә деп аталам. Ол һәр бір бәйрәмдә пішірілерге тиеш. Лена Тутия, біраз сөйлеп кетіңіз әлемнә шушы милли ризығыз турында. Бұл біздің қалын тәбә Пасхада инде, Олы күн бәйрәмендә дә әзерләнә, бүтән туйларда да, кунакларда да бик түргә куела торган ризыгыбыз инде. Әлеге ризыкның сырын мин дә белдем. Бирегә бик күп йомырка салына, ул икенче төрле әйткәндә йомырка тәбәсе. Моннан тыш әлеге ризыкка май, шикәр кымы, он, йөзем салына, шуңа ул бик калыная. Шуңа күрә әлеге ризыкны калын тәбә дип йөртәләр икән. Кичкә таба олулар һәм яшьләр кичке уенга җыелалар. Шушы көннән инде безнең кичке уеннар башлана. Дагана асу деген юлы булган әлеге вакытта. Таган дип әйтәбез бездә, дагана дип сөйләшәбез бездә. Дагана атынулар, кичке уен җырлары, төрле уеннар, күңел ачулар башлана шушы көннән башлап. Азыр диерләр алар, гөлем диерләр алар. Мондый күңел ачулар 12 июль Петрау көненә кадәр дәвам итә. Питрәш районыннан Чулпан Касыймова, Дмитрий Шлемин, Яңа Гасыр каналы.